Ассаламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Сезнең белән янә бер хадискә бер җавап тапшыруы. Сәхаб Габдулла бин Салам менә шундый бер тарих сөйләгән. Мәккәдән Мәдинәгә һиҗрәт кылгач, Мәдинәгә килеп җитүгә Пәйгамбәребезнең беренче сүзләре: "Үзара сәлам сүзен таратыгыз, туганлык җепләрен ныгытыгыз, кешеләрне сыйлагыз, ашатыгыз, башкалар йоклаганда намаз укыгыз. Буларны үтәсәгез, җәннәткә җиңел генә керерсез", дигән сүзләре булды. Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям кешенең җәннәткә керүнең 4 шартын атаган. Ислам динендә булган җәмгыять тыныч, бәрәкәтле, тату була. Мөселман кешесе башка кешеләргә сүзе һәм гамәлләре белән зыян китермәс. Мәккәдә яшәгән чорында пәйгамбәрлек эшен башлап җибәргән вакытта тәүхидны таратуда көрәшер өчен Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллямгә иңдерелгән Коръән аятларына күз салыйк. Бары тик бер Аллаһка табыну, бутлардан читләшү һәм аларны инкар итү. Кешеләрнең күңелләрендә бер Аллаһка ышану нурын һәм иманны ныгыту, үлем һәм ахирәткә ышану, җирдә кылынган һәр гамәл өчен әҗрен алу. Пәйгамбәребез Мәккәдә яшәгән чорда бу һәм башка хакыйкый белемнәрне кешеләргә аңлаткан, җиткергән. Мәдинәдә яшәгән вакытта Аллаһның Рәсүле мөселман җәмгыятен төзү өчен мөһим булган башка хакыйкый белемнәргә күбрәк игътибарны юнәлткән. Шул елларда вахи итеп иңдерелгән Коръән аятларында кешеләрнең көнкүрештәге үзара мөнәсәбәтләре, сәүдә, социаль элемтәләр хакында һәм хәтта хукук нигезләмәләре аңлатылган. Исламда югары үсешкә ия булган җәмгыятьне төзү кешеләрнең үзара тату һәм дустанә аралашуына нигезләнгән. Кешенең тормышы гаиләдән башлап, гаилә әгъзалары һәм туганнар, якын һәм ераграк күршеләр, мәхәллә эчендә уза. Шуңа кешенең, шәһәрнең, илнең тормышы матур булсын өчен, барысы да мәхәббәттә һәм башка күркәм мөнәсәбәтләр белән бәйләнеп яшәргә тиеш. Гаиләдә мәхәббәт хакимлек итәргә тиеш. Пәйгамбәребез дә гаиләдә мәхәббәт һәм шәфкать күрсәтеп яшәгән. Өзелеп сөюче ата һәм ир булган. Аңардан кешеләрдән кемне барысыннан да бигрәк яратасың дип сорагач, ул хатыны Гайшәне радиллаһу анһаны һәм иратлардан Гайшәнең әтисен яратам дигән. Аллаһ Тәгалә Коръәндә безгә бары тик үзенә табынырга, беркемне дә аның белән тиңләштермәскә, туганнарның һәм якыннарның хакын сакларга, ятим мискиннәргә, якын һәм ерак күршеләргә, дус танышларга ярдәм күрсәтергә кушканын күрәбез. Кешеләр арасындагы ислам керткән һәм уңай бәяләгән мөнәсәбәтләр җаһилия вакытындагы мөнәсәбәтләрдән бик аерылган. Чөнки җаһилия вакытында туганлык җепләре югары дәрәҗәгә ия саналган. Хаксызлык кылган туганнарны да яклап чыгу киң таралган булган. Бер сәхабәнең туганы гаепле эш кыла. Алар Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям янына килгәннәр һәм җәза бирмәүне, гафу итүне үтенгәннәр. Ләкин пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям: "Әгәр гаепле кеше кызым Фатима булса да, мин аны җәзасыз калдырмас идем", дип әйткән. Шулай итеп, ислам наданлык чорына хас туганнар белән мактану, тәкәбберлек, дан ярату, теләсә нинди хәлдә дә туганнарны яклау кебек гадәтләрне инкар итә. Алар урынына ул гаделлек һәм тигез хукуклы булу принципларын үстен күрә. Шул ук вакытта ислам безгә туганлык җепләрен өзмәскә, туганнарның хәлен белешергә, кыен вакытта якыннарга ярдәм итәргә куша. Туганлык җепләре безгә өстәмә бурычлар йөкли. Без аларны үтәргә тиеш. Әгәр сез кешегә садака бирсәгез, сезгә моның әҗере булырга тиеш. Ләкин әгәр дә сез мөхтаҗы булган туганыгызга садака бирәсез икән, моның өчен сезгә икеләтә әҗер тиеш. Берсе садака биргән өчен, икенчесе кыен хәлдә калган туганыгызны кайгырткан өчен. Бу турыда безгә пәйгамбәребез сөйли.
Бүгенге көндә без бар җирдә туганлык мөнәсәбәтләренең зәгыйфләнүен күрәбез. Кызганыч, әмма бүгенге мөнәсәбәтләр ниндидер файда табуга гына нигезләнә. Кешеләр бер-берсеннән читтә яшиләр. Яңа буыннар хәтта якын туганнарын да белми. Ә безнең динебез бер-беребезне сәламләргә, хәл-әхвалны сорашырга, һәр даим туганнар белән элемтәдә булырга, элемтәләрне ныгытырга, кунакка йөрергә куша. Үзебезне дин кушканча тотсак, җәмгыять берләшә, ныгый һәм төрле куркынычка каршы тора торганга әйләнә. Һичшиксез бер-берегез белән шатлык кайгыларыгызны уртаклашыгыз. Булай булса, шатлыклар арта, кайгылар кими. Туганнарын һәм якыннарын кайгырткан кешеләрнең Аллаһы Тәгалә гомерләрен озайтыр һәм тормышларын бәрәкәт белән тулыландырыр. Гаиләдә мәхәббәт, бер-береңә хөрмәт булса, ул гаилә озын-узак һәм бик бәхетле яшәр. Туганнарны һәм якыннарны кайгыртып тору, аларга терәк булу ислам нигезләренең берсе. Сөннәт кушканча туганнар белән сөю татулыкта яшәүегезне, туганлык җепләрен ныгытуыгызны теләп, кадерле тамашачылар, мин сезнең белән сау булашам. Аллаһы Тәгалә үзегезне сакласын.